Bana bir bala kilgeni, bir yaş kız balası sırayı. Enişi bilen kilgen de etiler koyadı. Metemetiler kilenmegen işte dedim. Yurtqa tabaq xəbərçilər kilgənin görgəş Ənvər abay ajdahaсын rətlərgə kirişdi. Яңа ел бәйрәмнәре тирәсендә бирегә килгән бала чага фотога төшүче кешеләрдән соң бер дә иренмичә яңа ел символын һәм аның баласын тәртипкә китерә ул. Фигураларның буяуларын да берничә тапкыр яңарткан инде. Мен 97 yıldan beri asımlı kışmalar turga. Yolkalar oturtam şundan her yılını ne koyarım. Bir iki yıl koydum halı yuvalttığında ne koymışsın tereblay. Onlar yine an koyarga buldum. Bu yıl yaңа yılga halık büyük kayıtkan idi. Çok kildiler, teştiler, kürdüler. Yıllar motor kilsin, jeyler motor kilsin. 4 metrдан биегрәк булган аждаһа һәм аның баласын әвәләргә 4 көн киткән. Әмма хуҗалар аның белән генә шикләнмәгән. Йорт янын елдагыча әкияттәге төсле бизәгән. Gelip şulay kızık яңа yıllar karşıladık. Hem bütün avuldaşlarını, tuğanların, dostlarını яңа yıllar bilen təbrikləyimiz. Üzümüzge mene singil bilen nege mene çayxana yasap koydu olmana. Çayxanəsiz gün çıгышта гына түгел, кыш көне авылда да тормыш бармый дип, шунда ук тамак ялгап алу урынында килгәннәр. Килгән кунакларны өйдә генә түгел, җимелдәгән утларга каратып та сыйлый Насыйбуллиннар. Bizning çayxanamızda her vakit çayımız kaynap tura. Яңа ел bayramlarında biz konaklarını kitib alabız. Mene istelibіз tulu rizq bilen, sıy nimet bilen. Enver abi bilen aile onlar gel kişi küngele küreler. Subhanallah'ına küzgene timesin indi Allah'a. Her bir bayramda matur ettirip uzduralar. Buna yaңа yılga neydi matur ettirip eybirler yasadılar. Yulkılar yasılar. Yayga çıksan parkta şunday matur. Bütün yerde maturluk yasap, iki yakşı simiya, büyük eybet simiyalar. Büyük zor rahmet Allah'a. Nailә апа яңа елларга туры китереп шигырьдә иҗат иткән. Теләкләрен нурлатларга җиткерергә теләде ул. Ey яңа ел, бәхетләрне мул алып кил. Яңгырасın azanmını izgelikкә чакырып торсын. Йөзебездә балкып торсын иман нуры. Бу вакытта Насыйбуллиннарның аждаһасы янына шулпанлылар җыела башлады. Бу көннәрдә йорт алдыбызның бер дә буш торганы юк дип шатлана хуҗалар. Безнең һәр елны шатландыралар бит алар. Ниләр генә ясамыйлар менә шушында турларында. Паркны әйтмим дә инде. Парк турында бөтен дөнья беләдер. Турларына килеп без менә яңа елга кадәр үк тотынабыз. Күңел ачырга. Хәзер иске яңа елга килдек менә кызлар белән җыелышып дусларым белән. Шуның кадәр кызык та, әйбәт тә алар безнең күңелебезне күтәрәләр. Балаларга шундый зур шатлык. Шушында килеп күпме балакайлар да уйныйлар, фотога төшүләр дисезме монда. Монда бит яга башка авыллардан да киләләр. Әлләкәләрдән шәһәрдән кайткан халык та киләләр дә кеңел ашалар, фотоларга төшәләр. Сезне içkiçe яңа ел белән нурлалар һәм бөтен Татарстан халкы өчен исәнлек, саулык. Авыл паркына шүрәле яки очкыч дисеңме, карета ясарга булсынмы, әллә инде кардан сыннар әвәләргәме, Насыйбуллиннар, күршеләр, туганнар, авылдашлар күңелен күрергә һәр чак әзер. Яңа аждаһа елында без алар турында әле сөйләрбез төсле. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.